Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Алар спортны ярата. Казанга бүтән илдән 600 спортчы җыелды. Аларны нәрсә берләштерә? Егет-кызларны Илгиз Шәкүров каршы алды. Саклану үз нәтиҗәләрен бирә. Очень хорошее снижение инфекционных заболеваний, всех инфекционных заболеваний. Республикада эпидемиологик вазгыять турында Илдар Сафиуллин. Мәктәп ашханаларында тикшерүләр дәвам итә. Менюда язылган иде безнең мандарин дип, чынлыкта контроль порцияда анда куелган иде алма. Түбән Каманың 16-нчы санлы мәктәбендә Илшат Әюпов булды. Бакчага чират көтә-көтә алар үсеп җитә. 4 яшь тулганда гына, скорее всего, без лягербез дип уйлыйм. Быел Татарстанда ничә балалар бакчасы төзелергә тиеш? Фәризә Мәҗитова белеште. Бүген Казан кышкы спорт төрләре буенча махсус олимпиада спартакиадасында катнашучыларны каршылады. Илнең 36 төбәгеннән безгә 6 спортчы килде. Күрше Удмуртиядә, Дагыстан, Ханты-Манси кебек ерак җирләрдән килүчеләр дә бар. Иртәгә Казанда ачылачак ярышлар 2022 елда узачак олимпиадага әзерлек булып тора. Аларда интеллектуаль үсеш үзенчәлекләре булган кешеләр катнаша. Спортчылар иртәгәдән 6 төрдә көч сынаша башлый. Илгиз Шәкүров кунакларына вокзалдан ук каршы алды. Казан спортчыларны Зәмһәрир салкыны белән каршы ала. Кемне тик бу егет-кызларны ул гына куркытмый. Алар бит юкка гына кышкы спорт төрләре буенча махсус олимпиаданың бөтен Россия спартакиадасында катнашмыйлар. Меня выдерживает тренер всегда. Миңа тренерым һәр вакыт көч биреп тора. Үзем дә үземә син булдырасың дип әйтәм. Александр чаңгыда ярышса, Максим Тимираякка басачак. Бүген аның өчен икеләтә бәйрәм. Спартакиаданың беренче көне туган көненә туры килгән. Пытаться выигрывать что-то. Нинди дә булса, урын аласы килә әлбәттә. Җиңүче булсак, тагын да яхшырак, чөнки тырышып әзерләндек. Ярышларга Россиянең 36 төбәгеннән 600 спортчы килгән. Катнашучылар 6 спорт төре буенча көч сынашачак: фигуралы шу, шорт-трек, сноуборд һәм төрле чаңгыда ярышлар. Спартакиада иртәгә башланып китә. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, әлеге ярышлар киләсе елга Олимпиада узачак объектларда үтә. Спорт сарае, Буревестник, Локомотив, Зия калкулыклары. Спортчылар шушында ярышачак. Универсиада авылы һәм Иннополисның студентлар кампусында яшәячәкләр. Каждый день думала об этой спартакиаде. Спартакиада турында уйламаган көнем булмады. Бик көттем. Коронавирус сәбәпле узган ел авыр булды. Тренировкаларның аз булуы әзерлеккә дә тәэсир итми калмагандыр. Спартакиада Роспотребнадзор таләпләрен истә тотып узачак. Күңел ачу чараларын үткәрмиләр. Для нас очень долгожданный. Узган ел тау чаңгысы буенча Спартакиада бездә Свердловскида узарга тиеш иде. Пандемия сәбәпле үткәрмәделәр. Без хәзер ярышларга сусаган. Спартакиада 8 февральгә кадәр дәвам итә. Бу ярышлар Казанның киләсе елга махсус олимпиаданы кабул итәргә никадәр әзер булуын күрсәтәчәк. Илгиз Шәкүров, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. 2 көн эчендә Татарстанда прокурорлар Чистай, Казан, Ярчаллы һәм Түбән Камада мәктәп ашханаларын тикшерә. Алар Россия Генераль прокуратурасы карары белән ризык сыйфатын өйрәнә. Арзанрак бәя тәкъдим итеп аукционда җиңгән оешмалар китергән азык-төлектән мәктәп өчен сыйфатлы ризык әзерләп була микән соң? Балаларга тиешле ризыкны дөрес саклыйлармы? Кайнар ризык чыннан да кайнармы? Бүген тикшерүчеләр Түбән Камада иде, ашханәгә аяк басуга ук нинди җитешсезлекләр табыла соң? Тулырак Илшат Әюпов. О прохождении медицинских осмотров. Все есть в наличии. Түбән Каманың 16-нчы мәктәбендә 650 укучы белем ала. Озынайтылган көн төркеменә йөрүче балаларында исәпкә алсаң, ашханәгә көнгә 6 тапкыр кереп ашыйлар. Ризыкны кайнар килеш бирү өчен ашханәгә дежур укучылар җәлеп ителә. Мы убираемся за другими детьми, накладываем покушать, чтобы они питались. Ризыкны тарату ярыйсы гына оештырылган. Тикшерүчеләр меню өйрәнә башлый һәм шунда ук аңлашылмаучанлык килеп чыга. Җитешсезлекләр шунда ук күренә башлады. Белдерүләр тактасындагы менюда бүген десертка мандарин бирелергә тиеш дип язылган. Контроль ризыклар тора торган урында алма иде. Дөрес, аны шунда ук алып киттеләр. Я не снимала ключ, потому что вот у меня. Почему я буду стоять? Я мандарин идёт. Ни өчен алма урынына күпкә кыйммәтрәк мандарин кергән? Ул нәрсә белән бәйле? Бәлки соклау вакыты чыгадыр. Прокурорлар һәммәсен тикшерәчәк. Алар карый торган тагын бер әйбер: балалар ризыкны ашап бетерәме? Менә бүген дә укучыларның күбесе бер-ике генә каба. Вкусно. Вкусно? А почему не съел? Я не хочу кушать. Мне вкусно, все
Менюда бүген карабыдай белән тавык ите һәм кәбестә салаты. Ул кайнар, тәмле. Ә менә укучылар бөтенләй ашамый торган кәбестә салаты. Шулай ук искиткеч тәмле. Ризык тәмсез түгел, бәлки эш аның бер төрлелегендәдер. Шәһәр ашханәләрендә туклануны оештыру җәмгыяте җитәкчесе хәлне булай аңлата. Сосиски мы даем. Ну, сосиски. Без диетик ризыклар китерәбез. Сосискаларга кадәр махсус әзерләнгән. Ризыкны төрлеләндерү максатыннан сораштыру уздырган идек. Берәүләргә балык кисәкле килеш кирәк, икенчеләргә котлета, кәбестә, эремчек, балык. Ул Роспотребнадзор таләбе буенча менюда булырга тиеш. Туклануны оештыручы оешма бар да яхшы дип белдерсә дә, бу мәктәптә ризасызлык очраклары теркәлгән. Прокуратура хезмәткәрләре дә кагыйдә бузу очракларына юлыкты. Ну, барлык бузу очраклар барса тикшереләчәк, алар буенча анализ үткәреләчәк һәм инде бу эшләр мондый кагыйдә бузуларны, бу мондый кимчелекләрне бетерүсендә эшләнәчәк, прокуратура үзенең күрсәтмәләрен бирәчәк. Шулай ук тендерда отып балалар учреждениеләренә ризык китерүче оешмалар да игътибар үзәгендә булачак. Прокуратурада әйтүләренчә, аукционда бәяне төшереп бетергәнче ярышып, сыйфатсыз ризык китерелүгә юл куелмаганмы? Республика күләмендә мәктәп ашханәләрен тикшерү алдагы көннәрдә дә дәвам итәчәк. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Җәяүләр өчен сукмак та балаларга уен майданчыгы да юк. Аның каравы күршедә тагын бер күп катлы үй салырга җыйналар. Һәнә шундый бурчы белән безгә Казанның Сафиуллин урамында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Янәсе, монда төзеләсе объект буенча җәмәгать тыңлаулары да узган. Бу чыннан да шулай микән соң? Монда йорт булачакмы, әллә инде көтелгәнрәк башка объектмы? Халыкның соравына Рәмзилә Гафиятуллина җавап тапты. Сафиуллин урамындагы бу йортлар 1980 елларда ук төзелгән. Биредә җәяүләр өчен сукмак та, балалар өчен уен майданчыгы да юк. Менә төзерләр дип көткәндә, күршедә тагын бер биек йорт төзергә җыенулары хакында ишеткәннәр. Интернеттан белгәннәр, безгә хәбәр иттеләр. Беләсезме, менә шунда дом төзергә җыеналар дип. Ну, бу бер нинди санитарный нормага сыймый. Сафиуллин урамы 6-нчы йортта яшәүчеләрнең тынычлыгы югалуга менә шушы сурәт сәбәпче. Анда шәһәр төзелеше регламентлары картасына үзгәреш кертү турында әйтелә. Аерым алганда Идел буе районындагы 2578 квадрат метрлы бу майданның торак төзелешенә бирелү хакында язылган. Курыкканга куш күренә диләр. Халык арасында инде бу өйнең 18 катлы булуы хакында да сүзләр таралган. Менә бу бәләкәй генә җирдә үй салмакчылар. Шундый зур 18-нче этажлы үй куялар. Ул нәрсә була инде? 18 этажлы дом төзесәләр, ул домда бит бөтенесенең машинасы шунда була. Бөтен стоянка кебек була бит монда. Шәһәр төзелеше турындагы канун буенча мондый инде формалашкан торак җирлекләрдә социаль, инженер һәм транспорт инфраструктурасына караган корылмалар һәм социаль учреждениеләр гына төзергә рөхсәт ителә. Безнең белән йорт салу турында сөйләшкән, киңәшкән кеше булмады дип ду килә халык. Аларның бу буш урынга үз теләк-ниятләре. Нәрсә булуын теләр идегез? Детская площадка булсын. Картларга чыгып утырырга бер лавочка юк. Бу урында нәрсә төзергә җыеналар сорауны без шәһәр хакимиятенә юлладык. Җавап килде. Казан шәһәр думасының 2020 елның 21 октябрендәге карары нигезендә әлеге җир участогына кагылышлы үзгәрешләр биредә балалар бакчасы төзү максатында кертелгән. Ж5 зонасында мондый учреждениеләр салу рөхсәт ителә. Бу йортларда чыннан да балалы гаиләләр күп, уен майданчыгының иң якыны да ярты чакрым ераклыкта диләр. Мы сначала просили вот это благоустройство. Йорт тирәсен төзекләндерүне сорап ачык Казанга язган идек. Рәхмәт, ишек алдына асфальт салдылар. Югыйсә элек монда төз тиңен тынсу, чокыр өстендә чокыр иде. Тик менә тротуар, уен майданчыгы кебек мәсьәләләр хәл ителмәде. Безнең ишек алды программасына да эләгә алмыйлар. Сафиуллин урамындагы 6-нчы йорт, 1-нче, 2-нче, 3-нче корпуслар ишек алдына асфальт әле 2019 елда гына салынды дип җавап килгән. Аерым уен майданчыгын гына ясап китү программада каралмаган. Әмма бер күңелле яңалык төзекләндерүчеләр аларның күршеләренә килергә җыена. Сафиуллин урамындагы 8-нче, 10-нчы йорт ишегалларын быел җәямләндерергә исәп. Рәмзилә Гафиятуллина, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бала тууга бакчага чиратка басабыз, 3 елдан соң да элегүбезгә ышаныч юк. Казанның яңа торак комплексларында яшәт әниләр балалар бакчаларында урын җитмәүгә зарлана. Гәрчә соңгы 10 ел эчендә республикада 267 яңа бакча төзелгән, 43 мең урын да булдырылган. Көтүчеләр өчен сөенеч тә бар. Быел бакчалар төзү өчен 3 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Алар 6 мең баланы бакчалы итәчәк. Татарстанның кайсы шәһәрләрендә ничә балалар бакчасы салыначагын Фәрүзә Мәҗитова белде.
Игзәкләр Азалия белән Амелияга декабрьдә 2 яшь тулган, быел 3 була. Бакчага барыр вакыт. Тууга чиратка басалар да, аның килеп җитәсенә әниләре шикләнә. Садикта без 46-47 урында торабыз. 4 яшь тулганда гына, скорее всего, без эләгербез дип уйлыйм. Минем өчен бик зур проблема инде, әлбәттә, эшкә чыгарга кирәк бит инде 3 яшь тулгач, и эштән увольняться итәргә туры киләчәк дип уйлыйм. Мин думаю, безнең бер 3,5-нарда эләгербез дип. Весна торак комплексында 3 бакча эшли, анда 931 бала йөри, тагын 350 бала чират көтә. Яше җиткәннәрне я шәхси бакчага бирәләр, я шәһәрнең икенче башына йөртәләр. Частный садик, монда урыннар юк әле пока. Улысына урын юк, ансын бик еракка йөртәбез. Кайда йөртәсез? Ниде, Мавлютовадагы садик. Веснага терәлеп торучы Константиновка бистәсендә дә шундый ук хәл. Безнең тирәдә бер генә. Ну вот получается дальше ближайшие инде Светлая долина и Веснада. Инде просто вариант юк. Монда балалар бакчасы проблемасы тагын да катгый булып чыкты. Ташламалы категориягә эләгеп, чираты җитүче балалар да үй янындагы бакчага йөри алмый, еракка йөртергә мәҗбүрләр. Без большие клыкига эләктек, иртүк пробкаларда утырабыз. 2 баланда шунда йөртәбез, чөнки бу садик бик бәләкәй һәм бик иске. Яңа бакчалар Салават күпере микрорайонына да кирәк. Монда әлегә 419 бала чират тора. Яңа йортлар кулланышка тапшырылса артачаклар. Әлегә 5 бакчага 1816 бала йөри. Төзелеш министрлыгы мәгълүматы буенча, быел Татарстанда 16 балалар бакчасы төзелергә тиеш. Бу 6000 яңа урын дигән сүз. Бакчалар Казан, Чаллы, Әлмәт, Алабугада салыначак. Демография илкүләм проекты буенча Казанда 7 бакча сафка басачак. Бу Совет районындагы Весна 2, Лето, Светлая долина, Арт-Сити торак комплекслары, Константиновка бистәсе. Идел буе районында Новые Горки, Киров районында Салават күпере микрорайоны. Ясельный группаларда төзеләчәк, шул проектлар буенча инде где-то 50 килеп чыган, яртысы садик. Ясельный группа килә балалар и яртысы килә 3 яшьтән 7 яшькә хәтле бала чагалар иде. Бу курылмаларда әле төзелеш башланмаган. Бүген рөхсәт документлары, нигез ташлары салу өчен урын әзерләнә. Зур төзелешләр җәй буе дәвам итеп көзгә төгәлләнер дип көтелә. Азалия белән Амелиягә дә чират җитүе бар. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанның Конституция судында Казанда яшәүче Нина Мешкова мөрәҗәгатен карадылар. Аның шәһәр хакимиятенә дәгъвасы бар. Сәбәбе торак алу турындагы карарларга барып терәлә. Нина ханым аз керемле буларак торак шартларын яхшыртуга мохтаҗ дип тануларын сораган. Әмма шәһәрдә белдерүләренчә, үзе тиешле документларны җыеп китерә алмый. Моның сәбәбе нәрсәдә микән соң? Ни өчен чират көтү, сират күперен үтүгә тиң? Мәхкәмә залыннан Рәмзилә Гафиятуллина. Хотела бы, конечно, свой угол, жить спокойно. Нина Мешкова икенче төркем инвалид авыр формадагы хроник авырудан интегән. Сәламәтлек саклау министрлыгының буйрыгы нигезендә андыйлар башкалар белән бер фатирда яши алмый. Нина ханымны Киров һәм Мәскәү районы хакимияте 2009 елда торакка мохтаҗлар исемлегенә куя. Әмма берничә елдан законга кертелгән үзгәреш эшне катлауландыра. Сначала заменили предоставление жилья. Башта торак бирүне субсидияга алыштырдылар. Аннары субсидия урынына торакны аз керемле булуга карап бирә башладылар. Хәзер менә ул социаль найм килешүе нигезендә торак алу өчен аз керемле булуын расларга тиеш. Нина ханымның айлык кереме нибары 8000 сум, өстендәге кием салымда волонтерлар булышлыгы ди адвокаты. Аз керемле булуын раслар өчен бер кочак белешмә җыярга кирәк. Для принятия граждан на учет Социаль найм килешүе нигезендә бирелә торган торакка мохтаҗ дип учетка басар өчен түбәндәге документлар кирәк. Гариза бирүченең үзеннән, аның гаилә әгъзалары, аның белән бер урында теркәлүчеләрнең шәхси мәгълүматын файдалану өчен рөхсәт алынырга тиеш. Шушы затлар исеменнән эш итәргә вәкаләтләре булу шарт. Моннан тыш БТИдан башка торагың булмау турында белешмә сорала. Әйе, үтәлергә тиешле регламент бар, әмма Мешкова бу кадәр документны үз көче белән җыеп китерердәй хәлдә түгел дип каршы чыга гариза бирүче як вәкиле. Беренчедән сәламәтлеге шикле, икенчедән аның белән бер түбә астында теркәлгән кешеләрне табарлык түгел. Нина ханым Беломорская урамындагы коммуналь бүлмәдә теркәлгән. Шушында ук аның Уги абыйсы да пропискада. Поскольку сводный брат Уги абый юридик яктан гаилә әгъзасы саналса да, аның чит кеше булуын онытмагыз. Өстәвенә аның хәзер башка урында гомер кичерүе мәгълүм. Бу хакта судта да беләләр. Кыскасы, Уги абыйдан ризалык сорату мөмкин әйбер түгел дип бара гариза бирүче. Җавап бирүче як бу очракта хукукый актны чыгарган орган вәкиле. Казан башкарма комитеты законга каршы бара алмавын әйтә. Шунлыктан документлар 11 ел район хакимиятеннән ерак китә алмый. Если она будет признана нуждающейся малоимущей, Әгәр дә аз керемле дип танылса һәм анда 987 буйрыкта әйтелгән авыру булса, Киров һәм Мәскәү районы хакимиятләре аңа торакны чиратсыз бирүне сорап шәһәр башкарма комитетына үтенеч юллаячак. Шуннан соң гариза бирүче яшәү урынын сайларга чакырыла. Документларны җыеп китерсә, торак озак көттермәс дигән өмет бар. Хәзергә Нина Мешкова чиратта 10-нчы.
По состоянию на 2020 год граждане 2020 елда Казанда хроник авырулары булган һәм аз киремле дип танылган 25 гаилә торак шартларын яхшыртты. Нина ханымга кайчан бәхет елмаер? Әлегә әйтүе кыен. Без чиратка басарга җыенганда закон бер төрле, аннары икенче төрлегә әйләнде дип шикаят бирүче як. Алар бу үзгәрешнең конституциягә туры килмәвен ачыкларга тели. Суд бу мәсьәләгә карата үз фикерен бер ай эчендә җиткерәчәк. Әлегә алар киңәшләшергә вакыт алды. Рәмзилә Афиятуллина, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Автобуслар яна тора, гаеплеләр генә юк. Транспорт оешмалары һәм җитештерүчеләр әле дә суд юлын тапты. Бу хакта Реальное время сайтында укый аласыз. Дөньяда коронавирустан прививка ясатучылар саны бүген аның белән авыручылар санын узып китте. 105 миллион кеше ясаткан, 103 авырган. Татарстанда 14 меңнән артык кеше вакцина кадаткан. Гыйнвар аенда республикада коронавирус юктыручылар саны декабрь белән чагыштырганда 6%-ка кимегән. Ни өчен үлүчеләр күбрәк, авыручылар авыруның катлаулы чираклары кими бара? Чит илдән кайттың да эш бетте түгел. 3 көндә ковидка тест тапшырып, нәтиҗәсен дәүләт хезмәтләре порталына урнаштырырга кирәк. Бу таләпне үтәмәгән 167 кеше җаваплылыкка тартылган. Аларга 1,5 миллион сум штраф салынган. Вместо результата ПЦР-исследования. ПЦР нәтиҗәсе урыннан титәнчекләр турындагы белешмәне җибәрәләр. Бу хукук бузу булып санала. Кайчакта техник яктан хата ясыйлар. Ковидка тест нәтиҗәсе урынына буш кагаз бите яки бөтенләй башка сурәтләр җибәрәләр. Татарстанда коронавирус белән авыручылар кимүгә бара. Гыйнвар аенда ковид-19 йоктыручылар саны декабрь белән чагыштырганда 6%-ка кимегән. Шулай ук авыр хәлдәгеләр дә кимүгә бара. Көндә теркәлгән үлем очраклары кешеләрнең яшенә бәйле ди табиблар. Кызганычка каршы үләләр шул коронавирусный инфекциядан күбрәк олы кешеләр шул хроник заболеваниялар белән. Шуңа күрә без сорыйбыз безнең Татарстанларны сакларга олы кешеләрне төрле чараларга чыкмаска. Соңгырда социаль челтәрләрдә ковид паспорт һәм коронавирустан тест нәтиҗәсен сатып алырга тәкъдим итүче игъланнар күренә башлады. Роспотребнадзор белгечләре ышанмаска өнди. Каждая подделка документов. Ялган документ сатып алуыгыз бар. Ялган ул кайчанда булса бер ачыкланачак. Һәм мондый кыңгырыш өчен тиешле җаваплылыкка тартылуны да онытмаска кирәк. Бөтен дөньяны шаулаткан коронавирусны җиңү турында сөйләргә әле иртәрәк булса да, җәмәгать урыннарында һәм биналарда битлек киеп йөрү, социаль дистанцияны саклау үз нәтиҗәсен бирми калмый. Коронавирустан тыш республикада башка йыгышлы авырулар белән интегүчләр бермә-бер кимегән. Кыскасы, яман чирдән дәвалануга караганда аннан саклану күпкә хәерлерәк. Илдар Сафиуллин, Нишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Коронавирустан тагын 5 кеше вафат. 1933 һәм 51 елгы хатын-кызлар, шулай ук 80, 61 һәм 54 яшьлек ир-атлар. Татарстанда узган тәүлектә вирус йоктыруның тагын 85 очрагы ачыкланган. Араларында балик булмаган 3 бала да бар. Бу хакта оператив штаб хәбәр итә. Илдә ковид йоктыручыларның саны кимүе дә күзәтелә. Россиядә бүген 16 мең ярымга якын кешегә коронавирус диагнозы куелган. Иртәгә Татарстанда томан көтелә, урыны белән күз күреме 500 метрдан артмаска мөмкин. Бүген иртән шулай ук булган иде инде. Моннан тыш юлларда бузлавык саклана, машина йөртүчеләрне араны сакларга, тизлекне арттырмаска чакыралар. Шулай ук ерак юлларга чыкмаска киңәш ителә. Иске Татар бистәсенең көньяк өлеше ничек үзгәрәчәк? Планын бүген тарихи җирлекләрдә шәһәр төзелеше мәсьәләләре буенча комиссия утырышында тәкъдим иттеләр. Аны президент уздырды. Рөстәм Миннеханов Иске Татар бистәсен башкаладагы иң матур урыннарның берсе дип атады. Бирдә тарихи кыйммәткә ия һәйкәлләр бихисап. Аларны саклаганда биргә килүче туристлар санын арттырырга мөмкин ди ул. Архитекторларның тәкъдимнәре шактый. Президентка яшьләр өчен Урам экстрим паркының ябык өлешен һәм Ершов форумында күп функцияле үзәк төзү проектларын да тәкъдим иттеләр. Рөстәм Миннеханов бүген ватандашлар белән хезмәттәшлек буенча федераль агентлык җитәкчесе Евгений Примаков белән очрашты. Алар Татарстан һәм агентлык арасындагы элемтәләр, шулай ук пандемия шартларында ватандашлар белән мөнәсәбәтләрне ныгыту, хезмәттәшлекнең яңа алымнары турында фикер алышты. Президент Татарстанның халыкара эшчәнлегендә федераль агентлыкның зур ролен билгеләп үтте һәм Евгений Примаковка ТАССРның 100 еллыгы медален дә тапшырды. Примаков Евгений Александрович.
Башка темаларга күчәбез. Басма матбугатның Татарстанда киләчәге нинди, телевидениенең үсеш юллары һәм яңа медиа мөмкинлекләре, газета укучы һәм телевизор караучылар санын саклап калу юллары. Бүген алар турында Татмедиа Республика агентлыгының киңәйтелгән утырышында фикер алыштылар. Җыелыш беренче тапкыр ток-шоу форматында узды. Проблемаларны хәл итү юллары хакында чыгыш ясаучылар гына түгел, залдагылар да фикерен җиткерә. Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Азгат Сафаров каләм ияләре каршында яңа бурычлар да билгеләде. У меня такое ощущение, что программа соединения... Да, нет, это формат ток-шоу. Утырыш быел яңаша уза ток-шоу форматында. Матбугат алдында торган мәсьәләләрне шишу хакында бергәләп фикер алышалар. Пандемия мәгълүмат чараларын сынады. Не все справились, некоторые ушли с рынка. Сыналганнар да булды. Кайберәүләр базардан бөтенләй китте. Кече форматлы басмалар барлыкка килде. Зыян күргән тармак буларак ташламалы кредитлар коткарды. Республик күләмендә ярдәм күрсәтү нәтиҗәсендә социаль әһәмиятле басмаларга язылу артты. Әмма гомумән алганда тираж кими. Почта хезмәткәрләре җитмәү гәҗит журналларының соңарып килүе, киоскларның юкка чыгуы, борчулар шиктән ашкан. Басма матбугатны таратуның заманча шелтәрен булдыру, гәҗит журналлар укуны модага кертү кирәклеген әйтәләр. Гадәти һәм яңача алымнар җитми. Шул ук вакытта объектив, сыйфатлы мәгълүматкә ихтыяҗ зур. Журналист һөнәренең әһәмияте кризис чорында аеруча үсте. 20 елда журналистлар дезинформация агымы, медиага ышаныч кризисы, тормыш һәм сәламәтлеккә хәвеф белән һәр көн очрашып тордылар. Фейк ньюс, Фейк, ягъни ялган яңалыклар җәмгыятьне тарката, бер үк хәбәрне төрлечә тәкъдим итүчеләр, нәрсәгә дә булса тискәре караш уятучылар бар. Шулай кешенең үз-үзен тотышына тәэсир ясыйлар. Сез моны шимбә-якшәмбе көннәрендә күрәсез. Туган телләр елында милли матбугатны саклау һәм үстерү кирәклеген ассызыклыйлар. Хәзер илнең 22 төбәгендә 30дан артык татар газета журналы чыга. Җирлекләрдә татар порталлары һәм сайтлары булдырырга тәкъдим итәләр. Интернетның ресурсларын бик яхшы итеп кулланырга мөмкин басма мәгълүматлар. Һәм алар бергә барган чакта аның киләчәге бар. Мәскүләм мәгълүмат чараларының саклап калу гына түгел, үстерү дә мөһим. Кызганычка каршы практикада яшьләрне җәлеп итү һәм контентны хәзерге аудитория таләпләренә яраклаштыру белән проблемаларыбыз бар. Шуңа күрә яңа алымнар кулланырга, туган телдә актуаль темаларга подкастлар язарга, ютубта каналлар булдырырга, TikTokка үз контентыгыз белән чыгарга кирәк. Андый уңай мисаллар бар инде. Яшь Татмедиа Junior журналларның проектларын интернетта тәкъдим итә. Гомумән 33 аерым проектны үз эченә ала. Алар өчен барлыгы 14 YouTube канал. Бүген көндә эшләп килә. Интернетта татар мөхитен оештырырга әле малчыгы, яшь берләргә, балаларга, яңа гына туган, алар үзенең телендә контент аларга жол итәргә, мында укырга, өйрәнергә мөмкинлек тудыру бик зур максат. Бу нисбәттән шаян ТВ эшчәнлеген утырыш барышында берничә тапкыр билгеләп үттеләр. Яңа гасыр телеканалы да аудиториясын арттыра, телеэфирда гына түгел, интернетта да. Шаян ТВ мы начали создавать. Хәзер без Шаян ТВдә тиктокерлар фабрикасын эшләтеп җибәрәбез. Алар 10 яшьтән алып аккаунтлар алып барачак. Тамашачыга гомуми контент кирәкми, җирле продукт сорыйлар. Без хәзер Татарстан 21 гасыр кинокомпаниясын булдыру эшенә алынабыз. Милли телдә эшләүче кадрлар әзерләүдә проблема булып кала. Илшат Әминов сүзләренчә, монда грантлар коткара. Соңгы елда тармактан сәләтле журналистларның күпләп китүен дә ачып салдылар. Работники СМИ из высокооплачиваемой категории граждан переместились. Хәзер журналистлар югары хезмәт хакы алучы категориядан уртачага, районнарда түбән хакларга эшләүче һөнәр ияләре булып калды. Алар күпләп хезмәт күрсәтү тармакларына китә. Безнең максат журналист һөнәренең абруен арттыру. Хезмәтенә күрә хөрмәт булуын бүгенге утырышта бүләкләп расладылар. Яңа гасыр телерадио компаниясының башкарма директоры орынбасары Данил Гыниятов Татарстанның атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр хезмәткәре исеменә лаек. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре исеме Шаян ТВ телеканалының мөхәррирләр бүлеге җитәкчесе Резида Хәсәновага бирелде. Узган ел республикадагы чараларда актив катнашкан өчен безнең телекомпанияның генераль директоры Илшат Әминовка президентның рәхмәт хатын тапшырдылар. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бер-берегезгә хат язганыгыз бармы? Электрон почтага түгел, каләм белән кәгазьгә төшерелгәнен һәкем открытка җибәрү гадәтен хәтерли әле. Шундый традицияне үзенең Инстаграмында Татарстан президенты яңартып җибәрде. Күптән түгел ул үзе открытка ала, аңа туган телебездә эзләгән табар дип язылган була. Баксаң, хат алышу юласын яңарту өчен Инҗи Садыйкова махсус флешмоб башлап җибәргән икән. Тулырак Айгөл Бәдретдинова.
президент Хамянакш ашык хатны җибәрде кисләгән товар дигән исендә мәкаль белән һәм ул көтмәгәндә барып җитте. Энҗе Садыкова мондый үзенчәлекле открыткаларны инде 6 ел иҗат итә. Татарстан президенты Инстаграмына кәгазьгә язган хатлар һәм матур открыткалар җибәрәсезме дип сорагач, аңа җибәрмичә булдыра алмый. Атна да үтми килеп җиткән хатны Рөстәм Миңнеханов үзенең Инстаграмдагы сәхифәсенә урнаштыра. Ул илһам, мотивация, барыбызга да кирәк әйбер дәрт эшләү өчен, яшәр өчен, алга барыр өчен. Һәм менә безнең яңа коллекциядагы тәбрикләмәбез, хатыбыз ул бик отышлы булып чыкты һәм президент шулай ук хуп күрде. Филолог, журналист, фотограф Энҗе Садыкова кечкенәдән кызыклы һәм яңа әйберләр ярата. Татар телендә открыткалар ясый башлагач та гади кытлаулар белән шикләнми. Менә шундый фәлсәфи, яшәү, тауга менү, яисә эшемне пешырасын кебек язулар белән бизи. Принтердан чыгарып берничә эксперимент эшләп карадым, үземнең дусларыма җибәреп һәм бик күп эмоция, бик күп реакция, шундый тәэсир булганын күргәннән соң мин моның халыкка кирәк икәнлеген аңладым. Һәм инде чыннан да мин татар телен бик яратам, бу минем туган телем. Интернет заманында виртуаль аралашу артты, әмма кешеләр арасындагы мөгамәлә кимеде ди ул. Ә хатны кулга алып уку гомумән онытылып бара. Чыннан да бүгенге көндә кемгәдер хат язып җибәргә яисә открытка салырга бер дә катлаулы түгел. Без бу турыда онытканбыз гына. Моның өчен кемгәдер карата ниндидер хисләрен генә булу кирәк. Мәсәлән, бүген мин шушы кадерле кешемә дигән открытканы әниемә җибәрәм. Арзан, ысулы, күңелеңә рәхәтлек алуның, сиңа кадерле кешеләр белән якынаюның, ниндидер бәлки интернет аша күзгә күз әйтелмәгән сүзләрне җиткерә алу. Гади хат аша без үзара танышып, бер-беребезгә хатлар языйк ди автор үзенең иҗади аккаунтында. Кичә генә шундыйларның берсе Австралия татарларына да барып ирешкән. Мәхәббәт кешене матур итә. Гадел Кутой, бу ягында менә нигә матур икәнсең, матурлыгын көннән көн арсын. Азәрбайҗанда, Казакъстанда, Америкага да җибәргәнебез булды, Италияләргә бик күп илгә барып җитеп, хәбәре килде. Барысы да барып ирешә, почта эшли. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әлегә менә шулар иде, уңышлар сезгә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик февраль ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең 3 проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш Бөгелмә, Баулы, Ознакайда иртән явым-төшемнәр булмаса да кич белән карлы яңгыр явачак. Циклон республикабызга тагын бер өлеш явым-төшемнәр алып килә. Кайбер районнарда карлы яңгыр һәм буран көтелә. Температура плюс тамгасына күтәрелә, төньяк чыгышта 0 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртән ява башлаган кар көндез кими, ә кичкә инде тагын арта. Атна ахырына тагын суытады фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арчак, Мара, Балтачта көн буе кар явып торачак, урыны белән көчле җил көтелә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә төштән соң күп итеп кар явачак, кич белән явым-төшемнәр кими. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һава 2 градуска кадәр суык. Февраль бетмичә, җил туктамый ди халык сынамышларында. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Варикоздан бөтенләйгә авыр тусыз тиз арада котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы Варикозы нет лазер хирургиясе клиникасына мөрәҗәгать итә аласыз. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. В клинике варикоза нет на Достоевского акция. Скидка на лазерное лечение до 20%. 212 20 40. Казанда иртәнге сәгатьләрдә кар явачак. Температура плюс 1 градуска кадәр. Көньяктан талгын җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.